Алсу Хәсәнова. Йола. 3-нче бүлек. Кызларын булай хур итәргә түзә алмаган Тимер Закир шырмада эленеп торган мылтыгын алып төште. Хатыны гына тыеп калды. Кызыбызны кайнана йортына кайтарып кына бәхетле итә алмассың, дип мылтыгын кулыннан алды. Сабираларга җибәрмәде. Йөрәк әрнүе басыла төшкәч, Гөлнар Шишмәледән китәргә булды. Эшкә керермен, укуымны кичке мәктәптә укып аттестат алырмын да вузга керермен дип уйлады. Шөкер, Казанда Кадрия апасы яши, аның фатиры 2 бүлмәле. Ул аны үз кызы да якын итә, ярата. Әтисе Закир шалтыратып сеңлесенең ризалыгын алгач, Гөлнар шәһәргә китеп тә барды. Ул Казан шитендә урнашкан кечкенә генә бер ресторанга официант булып урнашты. Хезмәт хакы әлләни түгел иде түгеллеген, аның каравы апасы Гөлнардан фатир өчен бер тиен дә алмады. Иң мөһиме, Кадрия апасы аны авыл ыгы-зыгыларыннан, күңел ярасыннан тизрәк арынуын тели иде. Йөрәк ярасына килгәндә төзәлми икән ул. Ничекләр теләсәң дә төзәлми. Гөлнар да менә Ильяс килеп чыгар да аны кайтырга кыстар дип өметләнде. Өметләнде һәм көтте. Хәтта уен үзеннән дә яшерергә тырышып көтте. Уйланыр, килер, гафу үтенер. Бабайлардан калган йола хатын ташларга кушмый торгандыр бит инде дип кабатлады ул еш кына эченнән. Дөрес, ул аны-моны апасына сиздермәскә тырышты. Тик Гөлнарның өметләре акланмады. Ильяс күренмәде. Кияү егете нигәдер бабайлар йоласына тугры калмаган иде. Көн артыннан көннәр, ай артыннан айлар үтә торды. Гөлнар кичке мәктәпкә укырга керде. Әйе, авыр булса да эшли укыды. Шөкер, ресторан директоры да итәгатьле эш сөючән кызны үз итте. Хәтта аның осталыгын белеп, көндәлек ризыкка әйләнгән татар ашының да токмачын еш кына аннан кистерә иде. Шуннан да Гөлнар токмачны бик оста, бик нечкә итеп кисә иде шул. Әнисе шулай өйрәтте. Ресторанда шимбә-якшәмбе көннәрендә кеше бик күп була. Хәтта халык шаукымыннан, ыгы-зыгыдан баш авырта башлый. Монда ризыклар пешерү өчен кирәк-яракны, яшелчәсен, җиләк-җимешен машиналар белән китереп кенә торалар. Азык-төлекне беркем дә келәттә бикләп тотмый икән шул дип куя Гөлнар, кайнанасы өендәге хәлләрне исенә төшереп. Монда ипине күпме телисең, шул кадәр ашыйсың. Чираттагы бер шимбәдә ресторанга бер егет килеп керде. Ул көнне залда кеше күп, официантлар җитешә алмый иде. Үзе янына официант килүен 10 минут чамасы тыныч кына көтеп утырган каратут йөзле бу егет янына килеп, Гөлнар ягымлыгын әйтеп: "Исәнмесез? Ни телисез?" диде. "Исәнмесез? Урамда ишеп яңгыр ява, шуңа күрә ул туктаганчы бераз утырып чыгыйм дигән идем", диде егет, бик беләем гына елмаеп. "Бирегә кереп, шәй ичмичә китеп булмас, бигрәк тә шундый шибәр кыз кулыннан. Гафу итегез, бүген бездә кеше бик күп, шуңа күрә җитешә алмыйбыз", диде Гөлнар. "Капкалап алырга берәр нәрсә китерсәгез дә ярар иде, туташ", дип калды егет аның артыннан. Тик кыз аны ишетмәде шикелле. Шәй килгәнне шактый көтәргә туры килде. Алайда Гөлнарның өстәлгә шәй чынаягы куйганын егет бик диккать белән күзәтте. "Туташ, минем карыным бик ачты, аш-мазар булмасмы икән?" "Әлбәттә бар, нинди аш китерим?" "Токмачлаш юктыр инде сездә?" "Нишләп булмасын, бар, хәзер китерәм." Аш күтәреп килгән Гөлнарның кинәт куллары дерелди башлады. Чөнки Каратут, ул аны күрүгә нигәдер аңа шундый исем бирде. Аның күзен дә алмыйча карап тора иде. Моны сизеп, аның бит очлары кызарып чыкты. "Исемең ничек соң, ялчан кыз?" дип сорады егет. "Гөлнар мин." "Мин Алмаз." Гөлнар ашлы тәлинкәсен егет алдына куйды да тиз генә китеп барды. Ул Алмаз турында эченнән генә әйбәт егеткә ошаган дип уйлап куйса да, Кадрия апасының
bir катлылыгың бар, һәркемгә дә ышана күрмә дигән сүз исенә төште дә, ресторанда килгән киткән андый кешеләр күп булыр ул дип эшенә тотынды. 2 көннән соң Кара Тут кабат ресторанга килеп керде. Официант кыз Юля колагына нидер әйтте. Тегесе исә Гөлнар янына килеп, әкрен генә: "Сине сырыйлар анда", диде. "Исәнмесез, Гөлнар? Менә тагын килдем әле мин", диде ул аңа. "Бүген яңгыр яумый бугай, дип елмайды кыз батырайып. "Яумаса да кирдем бүген, чөнки сезнең токмач тәме тел төбенә калды". Гөлнар сүзне артык узайтмаска булды. Егетнең заказын алды да китеп барды. "Кара әле, уялчан кыз, бу токмачны менә шушылай нәзик итеп кем кисә?" "Мин". "Шулаймы ни? Алайса син авыл кызы. Чөнки алар гына шулай оста кисә белә. Гафу итегез, сөйләшергә вакытым юк". Сменаны тапшырып, Юля белән өйгә кайтырга дип урамга чыксалар, Гөлнарның исе китте. Алмаз басып тора. "Әйдәгез, игезгә илтеп куям, туташлар", диде ул. Гөлнар никадәр генә карышып маташса да, Юля аны барыбер күндерде. "Көпә-көндез тотып ашамас ул сине, утыр". Юлда әллә ни сөйләшмәделәр. Бары тик Алмазның "Мин Казанны белмим, таныштырып барсагыз" дигән сүзләренә Юля гына кулы белән күрсәтә-күрсәтә сөйләп барды. Юляны иләр янында калдырырга туктагач, Гөлнар да машинадан атылып чыкты. "Рәхмәт, инде ерак түгел, мин җәяү генә кайтам", диде ул. Алмаз аны кабат машинасына утырырга никадәр генә кыстамасын, барыбер күндерә алмады. Шуңа күрә икәүләп урам буйлап җәяү генә атладылар. Машина", диде Гөлнар бараз җир киткәч. "Машинаң шунда каламы?" "Калып торсын, шәт урлап китмәсләр". Беравык сөйләшмичә генә бардылар. "Син миңа беренче күрүдә үк ошадың", дип сүз башлады Алмаз Кара Тут. "Бер күрүдә үк ошату киноларда гына була ул", диде Гөлнар ялып. "Безнең тормыш кино бит инде ул. Туташ сериалдан тора. Синең кызык эзләп йөрүең инде". "Нигә алай дисең?" "Юк, мин кызык эзләүчеләрдән түгел. Чыннан да сиңа гашык булдым мин. Синең авыл кызы икәнең йөзеңә язылган. Син авыл кызларын рестораннарда шулай еш эзләп йөрисеңме?" Бу сүзләрне әйткәндә Гөлнарның йөзен кызыллык басты. "Рәнҗетәсең, Гөлнар. Мине синең авыл кызларына хас тыйнаклыгың, мөлаемлыгың тартты. Шәһәр кызларында буларның тамчысы да калмады бугай хәзер. Син үзең дә шәһәр егете түгелмесең?" "Юк, авылдан мин. Дөрес, балачагым Казанда үтте. Аннары әти белән әни фаҗигагә тарыдылар. Шуннан соң авылга, әбием янына кайтып киттем. Тора-бара шунда өй салдым. Шәһәрдән нибары 60 чакрымдагы Кайын авылында яшим мин". Алмаз җанланып китте һәм үзе дә сизмәстән хәтта кызның беләгеннән тотты. "Кара әле, Гөлнар, әйдә мин сиңа искиткеч табигатьле авылыбызны күрсәтәм. Бүген ял көне бит". "Юк, юк, син нәрсә? Апам сәгатенә карый-карый көтеп тора мине. Булай да соңардым бугай". "Алайса, апагызны да алып кайтабыз. Бергә-бергә күңелле дә булыр". Каршы килүенә карамастан, Алмаз кызны фатир ишегенә тикле озатты. Ишекне ачкан Кадрия апасы, аларны күреп ни әйтергә дә белмичә, аптырап сүзсез калды. Шуннан файдаланып чак кына да югалып калмыйча, егет бер сулышта: "Исәнмесез, апа, мин Гөлнарның дусты Алмаз булам. Сезнең икегезне дә безгә авылга кунакка чакырам", дип ярып салды. Бу сүзләреннән соң аңа тагын да ниндидер шик белән карап алган Кадрия апасы әлбәттә аяк терәп каршы төште. Хәтта эченнән: "Аферистер бу", дип уйлап алды. Соң гомерендә беренче генә күргән кешене кем авылга кайтырга чакыра инде? Аның сүзенә кем ышаныр да, кем аңа ярып чыгып китәр дип уйлый икән ул? Гомердә булмаганны. Әле йөрәк ярасы төзәлеп тә җитмәгән балага берәр этлек ясап куймасын тагын бу шыма егет. "Юк, юк, бер кая да кайтмыйбыз да, бер кая бармыйбыз да", диде Кадрия апалары кистереп. "Беренче мәртәбә генә күргән кешегә ярып юлга чыгабызмы соң?" Тик егеттә үҗәтлек дигән нәрсә бик көчле иде.
Ул алай итте, былай итте, аларны күндерергә тырышты. Аның уенча, икесе дә кайтса, аның өчен көткәннән дә яхшы булачак. Әбисе Гөлнар белән генә түгел, Кадрия апалары белән дә танышыр иде. Ләкин Кадрия дә сүзендә нык торды. Алай да бирешергә мәҗбүр булды. Анда да үзенчә шактый хәйләле юлны сайлады һәм: "Ярар алайса, Гөлнар белән дуслыгыгызны истә тотып, былай эшлибез. Сезгә..." Ул уйланып туктап калды. "Сезгә киләсе атнада Гөлнарның ял иткән көнендә кайтабыз", диде. Үзе эченнән: "Менә шунда күрербез сүзеңдә ничек торганыңны. Былай яхшы сайрыйсың", дип уйлап калды. Аның килеренә шикләнә иде ул. "Рәхмәт, килешәм", диде егет. "Димәк, киләсе атнада, Алла боерса."